Алдагы кытлау сәлемебез зур Ширкли авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Сулейманова Фәтхия Айсиевнага юллана. Бүген ул үзенең матур туган көнен каршы ала. Күркәм гомер бәйрәме белән ихластан аны улы Усман, килене Мәрьям, кызы Мәрьям, кияве Камил, оныклары Али, Ильяс, Идрис, Хаким, Әминә котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз әниебезнең туган көн бәйрәме елда үткән бар бәйрәмнәрдән дә иң кадерлесе булып безнең өчен тора. Олы үрнәгебез һәм рух чишмәбез булган фәрештәбез гомере буе әткәебезнең уң кулы булды. Әтием белән икәү алар зур Ширкли авылында колхоз Искрада эшләделәр. Әтием баш инженер, соңрак колхоз җитәкчесе булды. Әнием кадрлар бүлегендә 25 ел намуслы килеш хезмәт итте. Эшне җиренә җиткереп эшләде. Авыл халкына кылган игелекләре өчен авылдашларыбыз, туганнарыбыз да аны хөрмәт иттеләр. Ул һәр эшне төгәллек, зур җаваплылык тоеп башкарды. Һәр хәлне алдан күрә белә һәм бездән дә шуны таләп итте. Аның фикерләренә, сүзенә, киңәшенә барысы да колак салалар иде. Кадерле әниебез, син иң якын киңәшчебез дә, сердәшчебез дә, дустыбыз да, олы терәгебез һәм таянычыбыз да. Безне әтием белән кадерләп, яратып, җил яңгырлар тидермичә үстерүегез, тормыш юлына басарга булышуыгыз, гаделлеккә өйрәтүегез, оныкларыгызга җан җылыгызны биреп үстерешүегез өчен зур рәхмәт. Әтием белән икәү, тату, дус, бер-берегезне бик хөрмәт итеп яшәдегез һәм шуның белән безгә үрнәк булдыгыз. Кызганычка каршы, әтиебезне 2 ел югатканыбызга булды. Бу безгә бик авыр кайгы һәм югалту. Әниебез сабыр, киң күңелле, олы җанлы, ачык йөзле кеше. Без сине бик тә яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Әнкәйләрнең кадерләрен белик, исән-имин булган чакларда. Рәхмәт сүзен ешрак әйтеп аңа, язсын иде сөеп кучарга. Әнкәебез, синең туган көнгә телик әле олы бәхетләр. Исәнлегең һич тә какшамасын, алда көтсен якты өметләр. Туган көнең бүген газизыбыз, гомер көзең диеп әйтәләр. Әллә инде әйтүчеләр моңа ышанырбыз диеп көтәләр. Әниебез һаман 20дә төсле булып безгә тоела. Тик гомернең урталары җитеп әкрен генә чәчләр кыела. Борчылма син, беркайчан да ялгыз калдырмабыз сине тормышта. Балаларың рәхмәт белән бергә хөрмәт итә сине язмышта. Хөрмәтле Фәтхия Айсиевна, туган көнегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Yazsın ənkəy gümür itərgə, düzgə bulğan suyunu saklap, dilim ənkəy yüzgə jitərgə, düzgə bulğan suyunu saklap, dilim ənkəy yüzgə jitərgə.
güzel